Безнең заман фестивале республикабыз өчен генә түгел, илебез күләмендә дә уникаль күренеш. Фестиваль 2013 елдан республикабыз Президенты ярдәме белән үткәрелә. Катнашучылар үзләрен эштә дә күрсәтә белә, сәхнәдә дә сынатмыйлар. Сәхнә артында соңгы репетицияләр бара. Һәвәскәр башкаручылар, төрле һөнәр ияләре, табибләр, нефтьчеләр, социаль хезмәткәрләр барысы да дулкынлану хисләре кичерә. Сәхнәдә Татарстанның 15 районыннан 300 катнашучы чыгыш ясый. Татар, үзбәк, украин, удмурт, мари телләрендә җырлар яңгырый. Йөрәкләрдә калсын дисәң, гел яз гына. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Алар җырлыйлар, бииләр, әлбәттә инде, ут чыгарып эшлиләр дә. Әлеге фестиваль киеренке хезмәт алдыннан күңел ачу, осталыкны күрсәтү мөмкинлеге. Бу фестиваль эшләүче яшьләр өчен көтеп алынган бәйрәм. Ел саен катнашучылар өчен бу дуслык мәйданчыгы, ә яңа килгәннәр өчен үзләрне сынап карарга бик яхшы мөмкинчелек. Әйтергә кирәк, монда бик көчле җырчылар. Аларның табигый сәләтен, күңел байлыгын күреп, без сокланып тордык. Беренче фестивальдә 30 коллектив катнашса, хәзер алар 180 нән артык. Иң яхшы башкаручылар уникенче-унөченче ноябрьдә фестивальнең суперфиналында кабат очраша. Ә җиңүчеләрнең исемнәре ноябрь аенда гала-концертта ачыклана. Җиңүче командага Президентның күчмә кубогы, акчалата премия бирелә. Безнең заман геройлары махсус призы иясенә 300 мең сумлык премия тапшырыла. Мин яратам сине, Татарстан, горур халкың өчен яратам. Җаным әнкәм телең өчен, татар телең өчен яратам. Безнең заман фестивале турында сүзне без студиябездә дәвам итәбез. Апас районыннан куючы режиссер Гөлнара Галиәкбәрова һәм Апас халык театры режиссеры Земфира Мөхәммәтшина тапшыруыбызның кунаклары. Хәерле көн, кызлар, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр. Хәерле көн. Менә сюжеттан күргәнчә, ноябрь аенда гала-концерт уза дип әйтеп киттек. Һәм инде санаулы вакыт кына калып бара. Сез ярымфиналга узучылар, моның белән мин беренче чираттан сезне тәбрик итәсем килә. Рәхмәт сезгә. Һәм инде ничек әзерлекләр бара? Җиңергә ничек сезнең амбицияләрегез бармы? Дөрестән дә, безнең заман 2013 елдан бирле эшләп килә. Без бу фестивальне бик тә түземсезлек белән көтеп алабыз. Быел безнең районнан, Апас районыннан аграр көллият э, эшче яшьләре катнаша. Без инде, әлбәттә, мәдәният йорты хезмәткәрләре буларак, аларга үзебезнең ярдәмебезне, үзебезнең тарафтан ничек булдыра алган кадәр менә киңәшләребезне, әйе, бирергә тырышабыз, булышабыз, ярдәм итәбез. Һәм инде менә Яшел Үзәндә булып үткән зона турында безнең Апас районы икенче урынга лаек булды. Без, әлбәттә, моның белән бик шатбыз, горурланабыз. Һәм инде шул шуннан кайтканны бирле безнең инде хәзер амбицияләр зурдан, безнең җиңәсе килә. Э, иртәдән алып кичкә хәтлек дисәк тә була, көн-төн менә шул безнең заман фестиваленә әзерлек бара. Бик куәтле, бик э, шундый тырышып сәхнәдән төшмибез. Әйе. Э, бөтен җаныбызны, тәнебезне биреп, без инде тагы да алга таба җиңү яулар өчен үзебезнең хәлдән килгәнне куерга тырышабыз. Кызлар, ә кайсы номинацияләрдә чыгыш ясыйсыз? Номинацияләр Анда э, дүрт номинация э, без э, барган. Һәрберсендә катнашасыз. Һәрберсендә катнашабыз һәм тагын бер номинация өстәлә инде менә полуфиналга чыккан. Ул инде визитка. Ул представление, визитка. Без анысын да әзерлибез. Анысын та әзерләмәгән идек бит инде. Менә узгач, икенче урын алгач, без аны хәзер яхшылап башыннан ахырына хәтлек яңадан яңача дип әйтик инде әзерлибез. Әйе, ә менә бу визит карточкасында бу э, апасның иң матур, иң гүзәл якларын күрсәтергә кирәктер инде, шулай бит? Визиткада, әлбәттә, аграр көллияттән бит инде безнең эшче яшьләр катнаша. Менә аграр көллиятне мактыйбыз, яклыйбыз, шуны күрсәтергә тырышабыз. Һәм инде безнең аграр көллият бит инде алар именно авыл хуҗалыгына специалистлар әзерли. Менә шул яктан ачыклыйбыз инде. Аграр Пешекчеләр әзерлиләр, механиклар әзерлиләр. Әйе. Менә шуны сәхнәләштерергә тырыштык инде. Сәхнәдә шуны күрсәтергә тырыштык, әйе. Ә менә бу укучылар, студентлар, алар ничек катнашалар? Теләп катнашалармы? Безнең арада студентлар, алар студентлар түгел, эшчеләр, алар эшләүчеләр, беренчедән. Шул аграр көллияттә төрле өлкәдә эшләүчеләр алар. Арада бар пешекчесе дә бар. Юк, бар тик җитәкчеләр генә. Укучылар юк анда, эшләүчеләр. Укытучылар. Укытучылар, техник персонал, мастерлар, менә шундыйлардан җыелган безнең команда. Менә җыелган дип әйтәсез, аларны җыйганда берәр нинди кыенлыклар килеп чыкмадымы? Шундук ризалаштылармы? Эшне башлап җибәргәндә бераз кыенлыклар булмый булмый тормый инде була. Аллаһ Тәгалә җүн бирә. Җүн бирә. Башлап җибәрергә кирәк. Кызыксындыра белсәң, кызыксындыра белсәң, элек безнең бит инде 9 ел буе без катнашабыз. Шуңа күрә э, безнең результатлар бар. Э, безнең районда аларны менә күрсәтәбез, әйтәбез инде, что ничек әйбәт анда катнашкач, ничек сәхнәгә чыгасыз, өйрәнәсез, сезгә бу тагын бер Э, ничек дип әйтим соң? Үсеш өчен үсеш, әйе, бер мөмкинчелек. Бер кереп киткәч, аннан соң үзеннән үзе шунда үзләре теләп киләләр, үзләре теләп катнашалар. Кайчан безнең репетиция була дип үзләре аптыраталар. Тагын нәрсә өйрәнәбез, тагын нинди җырлар куябыз, тагын э, монардан соң да безнең биюләр буламы дип тә сөйләүчеләр бар әле. Бу э, фестивальдә остаханәләр күп үткәрелә. Менә шушы остаханәләргә йөрергә вакыт таба аласызмы? Остаханәләр мәдәният йортында үтә дип әйтүегезме инде сезнең, әйеме? Уздырыла шулармы? Истә... Мәдәният йортында бәлки уздыра торгандыр. Минем сүзем безнең заман фестивале турында. Анда әйе төрле мастер-класслар үткәрә. Үзенә баргачтан, әйе, үзенә баргачтан, әлбәттә, без берсен дә калдырмыйбыз. Вокал буенча икән, җыр буенча икән, әлбәттә, Безнең вокалистларыбыз, аны әзерләүчеләр анда керәләр. Бию буенча икән инде, әлбәттә, без коллектив белән анда керәбез, аларның киңәшләрен, алар үзләренең э, жюри әгъзалары үзләренең киңәшләрен тәкъдим итәләр. Без инде аларны исәпкә алып, истә тотып, кайткачтан кабатлыйбыз. Менә аларның биргән тәкъдимнәрен тагы да э, ныгытабыз. Безгә үзебезгә дә бик кызык андый эстәханәләргә керергә. Дөресен генә әйткәндә, менә безгә дә ул э, бер төрле өйрәнү, тагын бер яктан ачылып китә. Менә ул вокал буенча да, шул ук сәхнә сүзе буенча да без, үз, без үзебез дә мәдәният өлкәсендә эшләү, эшләүгә карамастан, безгә тагын бер яктан, анда бит Мәскәүдән килгән специалистлар да бар. Анда төрле яктан килгән Абруйлы, дәрәҗәле, дәрәҗәле кешеләрнең тагын бер кат сүзләрен ишетү, алардан менә өйрәтү безгә бик ярдәм. Ярдәм, әйе, бик зур ярдәм. Быел менә аграр э, көллият э, хезмәткәрләре катнаша дип әйтеп киттегез. Ә алдагы елларда э, җыелма командалар кайлардан иде, кемнәр катнаштылар? Апас районында безнең инде оешмалар бик күп. Үткән ел мәгариф бүлеге катнашкан булса, аннан алдагы елны безнең СХП Свияга, авыл хуҗалыгы, больницалар катнашканы бар, хастаханәләр катнашканы бар, әйе. Бик күп, бик күп оешмалар катнаша ел саен. Без биредә әлеге фестивальдә катнашырга тырышабыз. Берсен дә калдырганыбыз юк. Ә үзегез менә күрәсезме соң, менә бу башлангыч елларда катнашканнан бирле бүгенге көнгә кадәр үзегез дә үсәсезме менә фестиваль белән бергә? Әлбәттә, әлбәттә үсәбез. Э, бирегә килгәчтен без үзебезгә дуслар табабыз. Э, алар куйган, алар чыгыш ясаганны истә калдырып, киләсе елга менә э, мондый юлны да сайларга була икән дип, үзебезгә бик күп төрле мәгълүматлар туплап кайтабыз. Әйе, кызлар, сез мәдәният өлкәсендә хезмәт куясыз. Бүгенге көндә авылыбызда мәдәният тормышы районыбызда ничек бара? Халык тартыламы, йөриме мәдәният йортыбызга? Аллага шөкер, мәдәният кайный, туктап торганы юк. Без э, гел эштә дип әйтсәк тә була. Бөтен бәйрәмнәрне, бөтен үткәрәбез, берсен бер калдырганыбыз юк. Календар бәйрәмнәрне дә, үзебезнең национальный, народный бәйрәмнәрне дә калдырганыбыз юк. Халык йөри, бик теләп йөриләр. Пандемия чоры булса да, безнең үзебезнең РДК Апастово аккаунты бар. Биредә инде без онлайн концертларыбызны тәкъдим итәбез. Офлайн дип менә шундый яңа сүзләр керде бит хәзер. Әйе. Тормыштан артта калмаска тырышасыз. Яңа сүзләр барлыкка килде. Берсеннән дә артта калырга тырышмыйбыз. Әйе, һәрвакытта да үсештә, һәрвакыт кайныйбыз. Бәйгеләр бик күп. Әле менә күптән түгел генә булып үтте Әлфия Авзалова конкурсы. Без дә менә Апас районының талантлы яшьләре, анда да биредә дә инде лауреат булып кайттык. Менә алар да безнең өчен бик зур плюс, бик зур уңышлар. Әйе. Әле белүемчә, э, безнең район, мин безнең дип әйтәм, чөнки мин үзем дә Апас кызы. Шуңа күрә тамашачылар бәлки белеп тә бетерми торганнардыр барысы да. Э, безнең районда әле э, үзебезнең фестивалебез дә бар икән. Бу урта буын вәкилләре өчен. Бик дөрес әйтәсез, бу безнең үткән ел оештырылды, Өмет йолдызы дип атала, сәнгать фестивале, сәнгать конкурсы. Биредә инде урта буын, менә әйтеп үттегез. Яшьләр, балалар өчен бит хәзер нинди генә бәйге юк. Әйе. Йолдызлык э, бәйгеләре бар. Ә биредә инде безнең 25 яшьтән алып, э, үзенең бер билгеле э, яше бар, яше бар. 45 яшькә хәтле инде. Һәр номинацияне керттек. Шулай ук нәфис сүзе дә бар, биюе дә бар, җыры да бар. Әйе. Үткән ел менә безнең үзебезнең Апас районына Кайбыч, Тәтеш, Држаной, Тәтеш. Чүпрәле, Югары Ослан, Якын тирәдәге Буа, әйе, районнар. үзебезнең тирә күрше районнарыбыз белән уздырып җибәрдек. Инде без моны киләчәктә дә тагы да зурайтып, республика күләм дәрәҗәсенә менгезәсебез килә, күтәрәсебез килә менә шушы Өмет йолдызы фестивален. Бу безнең бары тик Апас районына кагылышлы фестиваль. Кызлар, әйе, чыннан да барлык хыялларыгыз да тормышка ашсын иде. Менә бу безнең районыбызның фестивале шушы баштан республика күләменә чыгып, әйе, чикләр булмасын иде, шулай бит, әйе. Талантлы кеше үзен барыбер каядыр күрсәтергә тиеш, ә безнең районыбызда талантлы шәхесләр күп. Бик күп. Бик күп, Аллага шөкер. Әйе, инде менә бу якын арада була торган Безнең заман фестивалендә чын күңелдән сезгә җиңү телибез. Сәхнәдә Амин, амин, амин. Рәхмәт, җиңүләрне инде бик көтәбез. Безнең эшче яшьләребез бик тә көтә. Шуның өчен дә менә репетицияләр безнең бик нык көчле бара инде. Җиңүләр яулыйсыбыз килә. Ел саен җиңүсез кайтмадык. Э, дүрт-биш номинация белән барсак та, арадан барыбер безнең пирамидага чыгучы яшьләребез булды. Ярый, сәхнәдә алайса, очрашканга кадәр гала-концертта сезнең белән. Алла бирса. Рәхмәт, рәхмәт. Әйе, бүген килеп, көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Сезгә Бар дә, тик уңышлар Сезгә телибез. дә. Сезгә дә уңышлар. Рәхмәт сезгә. Исән булыгыз.